Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роз Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, сәламәтлек саклау учреждениеләрендә җылылыкны бирделәр. Өйләребез кайчан җылыныр? Мен ишмен ашаман аны исенә чыгарып булмый. Мен түктем. Легаль булмаган рәвештә сатылучы продукцияны куллану зарарлымы? Шәһәрдә санкцияләнмәгән сәүдә белән көрәш дәвам итә. Шәһәрдәшебез Рөстәм Фәттахов Курайда бала чактан ук уйный, хәзер инде оста уенчы гына түгел, аларны ясау белән дә шөгыльләнә. Торак йортларда җылылык бирелә башланды. Быел ягу сезонына узган ел белән чагыштырганда иртәрәк керештеләр. Йортларга җылылыкны этаплап бирәчәкләр. Электротехникалар идарә итү компаниясе беренчеләрдән булып торак йортларны җылылык белән тәэмин итә башлады. Әлеге компанияга караучы барлык йортларда җылылык 20 сентябрьдә үк бирелде. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, сәламәтлек саклау һәм мәдәният учреждениеләрендә җылылыкны 18 сентябрьдә бирделәр. Сөт сатып алдым, ә ул эчәргә яраксыз булып чыкты. Чаллы-ТВ кайнар элемтәсенә шундый зор белән Зөһрә Сафина мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшебез сөт продукциясын урам сатучыларыннан алган. Өйгә кайткач, товарның бозылган булуын ачыклый. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Шәһәрдәшебез Зөһрә Сафина автомобиль юллары предприятиесында эшли. Һәр көнне Шамил Усманов урамының 50-нче комплекс районын җыештыра. Берничә көнлек биредәге урам сатучыларыннан сөт алырга булган. Тик табигый авыл азыгын сатучыга кире кайтарырга мәҗбүр булган. Менә мин моннан молочный продукция алдым. Ул хатын бүген күренми, ул куяндыр килеп йөри ул хатын. Тули мензеләдән тули куяндыр. Аның сөте сосыган иде. Сосыган сөт. Без үзебез дә бәләкәй чакта 2 сыер тоткан кеше. Без сөтнең нинди булырга тиеш икәнен аңлыйбыз. Сөтне әгәр сыерны сауганда әйбәттә җуып, чистартып савасы икән, аңардан сөттән сасы искилми. Зөһрә Сафина кайбер сатучылар үз артларыннан җыештырмый китә, алар артыннан тәртип оештырырга туры килә ди. Без шәһәрдәшләр урамдагы сатуга ничек карый икәнен белергә булдык. Булар миңа караганда булар рутышрак, 2 тапкыр хакы күбрәк булса да, булар әйбәтрәк, чем магазинда киткән әйбергә. Кибеткәдә йөрибез, по пути обиләрдән да алып китәбез. Ну вот мясо, конечно, и то, что молочный продают, мне не очень нравится. А так овощи, фрукты, почему нет? Своего огорода. Санкцияләнмәгән яшелчә һәм җиләк-җимеш белән сәүдә итүне бетерү максатыннан шәһәр башкарма комитеты контроль-күзәтчелек органнары белән берлектә рейдлар үткәрә. Только за период с 1 июля по 20 сентября проведено 55 рейдов, в ходе которых проверено 213 точек, выявлено 113 мест торговли в неустановленных местах, составлено 136 протоколов по статье 3.2 КАП РТ «Нарушение порядка уличной торговли». Тикшерүләр алга таба да дәвам итәчәк, алар атна саен үткәрелә. Шәһәрдәшләр халык инспекторы системасы ярдәмендә законсыз сәүдә итү урыннары турында хәбәр итә ала. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шәһәрдәшебез Рөстәм Фәттахов Курайның 20дән артык төрен ясый. Ул бу уен коралы белән бала чактан ук мавыга. Хәзер инде оста итеп уйнау гына түгел, балаларны да уйнарга өйрәтә. Мәктәп елларыннан бирле башкорт рухи коралы белән мавыга. Курайда уйнарга өйрәнеп, ул балаларны укыта һәм әлеге инструмент булдыру белән шөгыльләнә башлый. Шал остасы белән безнең төшерү төркеме очрашты. Рөстәм Фәттахов йортында бер генә көндә Курайдан башка узмый. Ул бу уен коралы белән 5нче сыйныфтан ук мавыга башлаган. Хәзер инде ул оста уенчы гына түгел, шәһәрдәшебез аларны ясау белән дә шөгыльләнә. Элек чаңгы таяклардан хәзер менә трубкалар саталар. Шундый заготовкалар ясап, хәзер инде тагын да җайладык. 3D принтерда гына распечатывать итеп, шунда кидертәбез. Һәм тишекләр ясап, менә шундый курайлар килеп чыга инде. Осталыгын Рөстәм Фәттахов балаларга да тапшыра. Әлеге уен коралында уйнарга өйрәнү әллә ни зур тырышлыкта сорамый ди ул. Аныңча иң мөһиме теләк. Шул ук вакытта һәрбер курайның үз авазы, үз моңы булуын да исәпкә алырга кирәк. Монда татар курайында
чиста тоннар гана ярым тоннар олар өчен бай тишекләрне әзрәк ачарга кирәк яртылаш. Шуңа күрә моңа тагын да үзенә күрә бер осталык кирәк. Алар тоннарлар буенча аерыла. Монысы до мажор, әзрәк кечерәк булса, ул ре мажорлар китә, озынлыгы буенча аерыла инде. Безнең төшерү төркеме дә әлеге инструментны үзләштерергә тырышты. Ничек килеп чыкканын хәзер белербез. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр безнең умартачы Пегановлардан югары сыйфатлы балны кабат сатып алу мөмкинлеге бар. Тотлы продукт Волгоград, Ростов, Әстерхан өлкәләрендә, Краснодар төбәгендә һәм Башкортстанда җыелган. Ярминкә бу атна ахырына кадәр КАМАЗ мәдәният сараенда эшләячәк. Бу юлы умартачы Пегановлар 20дән артык табигый бал төрләре алып килгән. Һәркем үзе өчен яраклы сортын таба ала. Аларның һәркайсы кабатланмас тәмгә ия. У чернинцев пользуется спросом это мед липовый, мед гречишный, высокогорный, каштановый и мед диких пчел. Этот мед не качается, как все, а отжимается. В него попадает пыльца, перга, маточное молочко. Считается самым элитным сортом медом и самым зрелым. Собирается он один раз в сезон. Тәкъдим ителгән ассортимент бал яратучыларның берсен дә битараф калдырмаячак. Сатып алыр алдыннан һәркемгә табигый продуктны тотып карарга тәкъдим итәләр. Шәһәрдәшләрнең күбесе бал ярминкәсенә кабат килә. На зиму для здоровья. Каждый год. Ну, цветочный мы берем как-то. Потому что разнотравье же, цветы от всех берут они, пчелки-то. Может, аны саклыйм здоровьесен. Малайга алдык еще дополнительно. Малай менә әле телефоннан звонить итте, аңар мед. Купите диде инде. Табигый витаминнар чыганагын арзан бәядән алып калырга мөмкин. 3 литр чәчәк балының бәясе 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Умартачы Пегановлар көн сайын КАМАЗ мәдәният сараенда иртәнге сагат 10ннан кичке 7гә кадәр эшли. Ярминкә 29 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.